Дәгъвашы танылган салоннарының берсендә планшет сатып алган. Шуңа өстәп аңа тагын хезмәт күрсәтүләр һәм товарлар. Аерым алганда программалар пакеты, экранны саклый торган пленка һәм берничә сим-карта биргәннәр. Аерым детальләргә игътибар итеп бетермичә генә сатып алучы барысы өчен дә түли һәм бары тик өйгә кайткач кына шартнамәне игътибар белән укый. Дәгъвашы раслаганча, салонда аңа хезмәт күрсәткән сатучы өстәмә чыгымнар турында әйтмәгән һәм берни дә аңлатмаган. Җавапчы дәгъва белән риза түгел. Күпләргә кирәкмәгән хезмәт күрсәтүләр көчләп тагыла. Шәхси затлар, хезмәт күрсәтү өлкәсендә эшләүче компанияләр барлык мөмкин булган ысуллар белән үз табышларын арттырырга тырышалар. Товар сатып алган вакытта өстәмә хезмәтләрне көчләп тагу законлымы һәм алардан ничек баш тартырга мөмкин? Буларны бүген судья Әнәс Нуриев тикшерәчәк. Барыгызның да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Барыгыз да утырыгыз. Өстәмә хезмәтләр күрсәтү буенча шартнамәне өзү, 13,200 сум күләмендә түләү чыгымнарын кайтару, 15,000 сум күләмендә әхлакый зарарны компенсацияләү, алына торган сумманың 50% күләмендә штраф түләттерү турында гражданка Минхәҗева Айгөл Марат кызының смарт җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә карата дәгъвасы буенча граждан эше карала. Сәркәтип яклардан килү турында хәбәр итегез. Хөрмәтле суд, якларга тиешенчә хәбәр ителде, җавапчы килмәде, аның вәкиле катнаша. Шулай ук мөстәкыйль таләпләр белдермәгән өченче зат Гармония банкына тиешенчә хәбәр ителде, ләкин алар процесста катнашмыйлар. Суд утырышы беркетмәсе аудиоязма чараларын кулланып алып барыла. Рәхмәт, утырыгыз. Суд процесста катнашучыларның шәхесен билгеләргә тиеш. Процесста катнашучылар суд сәркәтибе аша документларыгызны тапшырыгыз. Яклар, сезгә сезнең процессуаль хокуклар һәм йөкләмәләр аңлатылды. Сезнең үтенешләмәләрегез бармы? Юк, хөрмәтле. Бездә бар. Җавапчының суд утырышына килүен таләп итүен сорыйм, чөнки аның вәкиле тиешле мәгълүматларга ия түгел. Суд урында билгеләде. Җавапчының суд утырышына килүен таләп итү турындагы үтенешләмәне канәгатьләндермәскә җавапчының вәкиле бар. Һәр як үзенең мәнфәгатьләрен үзенең вәкиле аша судта якларга хокуклы. Шулай итеп дәвам итәбез. Судка карата, якларга карата кире кагулар юкмы? Судка ышанасызмы? Ышанабыз, хөрмәтле суд. Кире кагулар юк. Дәгъвачы? Юк. Судка мөрәҗәгать иткәндә басып мөрәҗәгать итәбез. Суд эшне асылы буенча карауга күчә. Дәгъвачы үз таләпләрегезне хуплыйсызмы? Әйе, хуплыйм. Аңлашылды. Җавапчы, дәгъва таләпләрен таныйсызмы? Юк, танымыйбыз. Аңлашылды. Дәгъвачы, сезгә сүз бирелә. Трибунага узыгыз, рәхим итегез, позициягызны аңлатыгыз. Мин планшет сатып алдым. Баштан ук дөрес башланмаган иде инде бу эш. Алар артыннан 3 көн рәттән йөрдем. Беренче көнне кредит белгече юк диделәр. Икенче көнне интернетлары эшләмәде. Өченче көнне ниһаять миңа кредитны рәсмиләштерделәр. Аннары инде менә иң кызыгы башланды. Аларның кибетендә планшет булмады, мине башка кибеткә җибәрделәр. Анда барып җиткәч тә мин ничә сәгать көтеп тордым, чөнки аларның тагын нәрсәләрдер эшләмәде. Мин кредитка гаризамны кире кактылар. Яңаны ясадылар. Мин түләдем дә кайтып киттем. Аңлашылды. Карагыз әле, сез нәрсәдән риза түгелсең? Өстәмә хезмәт күрсәтү белән яки товарның кибеттә булмавы беләнме? Алай гына булса иде. Сатып алганда товарлар һәм хезмәтләр турында миңа тулы мәгълүмат җиткерелмәгәнлектән, минем кулланучы буларак хокукларым бозылды. Кулланучы хокуклары бозылган диеп, сез нәрсәне күз алдында тотасыз? Минем ризалыгымнан башка кредит суммасына миңа кирәк булмаган әйберләр рәсмиләштерделәр. 10 меңлек сумлык премиум программалар пакеты, экранга саклый торган пленка 2000 ярымлык, 700 сумлык берничә сим-карта. Бу минем өчен зур акча. Шушы бөтен сумманы кушып, мин Гармония банк җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте биргән кредитка товар сатып алдым. Аңлашылды. Сатып алынган планшетның бәясе күпме килеп чыга? 54 мең. 54 мең. Менә
Бу планшет бәясеннән башка өстәмә хезмәтләр күрсәтү белән тагылган товарлар белән планшетның бәясе күпме килеп чыкты? 67200. Шартнама буенча күбрәк сумма күрсәтелгәнен сез күрмәгән идегезме? Мин моны процентлар белән бергә барлык булган сумма дип аңладым. Чөнки шартнамәдә башка сумма юк иде. Миннән көлгән кебек үзләренә премия алу өчен генә миңа кирәкмәгән хезмәтләрне көчләп тактылар. Мин әлбәттә сатучыга ышандым. Шул көнне эштән соң кич белән өйгә кайткач, шартнамәдә миңа кирәкмәгән товарлар һәм хезмәтләр өчен түләүләр булуын күргәч, мин әлбәттә банкның кайнар линиясына шалтыраттым. Шартнамәне гамәлдән чыгаруларын сорадым, чөнки товарның бер өлеше миңа сайланганга туры килми иде. Кредит күләмен арттырдылар. Кайнар линияда миңа шартнамәдә күрсәтелгән сумманы тулысынча түләгәч, кредитны бик шатланып ябачакларын әйттеләр. Аңлатыгыз әле, премиум программалар пакеты нәрсә ул? Нәрсә аларга керә һәм ул программа сезгә урнаштырылган идеме инде сатып алганда планшетны? Әлеге программалар пакеты нәрсәләр керүен мин белмим. Сатучыларда миңа бу сорауыма җавап бирмәделәр. Миңа планшетны бирделәр дә, ул тартмада иде. Сатучы миңа башка берни дә хезмәт күрсәтмәде. Заводта ук килгәннән башка планшетта миңа берни дә ясамадылар. Сез җавапчыга бу өстәмә хезмәтләр күрсәтү буенча мөрәҗәгать иттегезме? Әлбәттә, мин башта телдән генә мөрәҗәгать иткән идем. Тик минем белән беркем дә сөйләшмәде, аралашмады. Моннан тыш мин үзем көчләп тагылган хезмәтләр турында гариза белән прокуратурага һәм полицияга мөрәҗәгать иттем. Һәм алар сезгә нәрсә дип җавап бирделәр? Кызганычка каршы җинаять эше кузгатылмады. Миңа баш тарттылар. Беркем дә эшләргә теләми. Хөрмәтле суд. Бөтен өметем дә сездә. Аңлашылды. Шуннан соң сез сатучыга язма рәвештә мөрәҗәгать иттегезме соң? Әйе, әлбәттә, без вәкилем белән бергә кибет хезмәтләренә дәгъва тапшырырга тырыштык, ләкин алар кире кактылар. Моннан тыш без әле тагын аларга почта аша да үзебезнең дәгъвабызны җибәрдек, ләкин алар безгә бернинди дә җавап кайтармадылар. Аңлашылды. Суд сәркәтибе аша сезнең барлык булган документларыгызны тапшырыгыз әле зинһар. Шартнамәне, актларны, чегыгызны. Так, менә монда күрәм акт, шартнамә, чегыгыз кайда? Миңа чек бирүче булмады. Чек булмаганны мин өйгә кайткач кына күрдем. Кибеткә яңадан бардым да сорадым, алар миңа чекны үзегезгә бирдем дип әйттеләр, ләкин чынлыкта миндә чек юк. Аңлашылды. Дәгъвачы сезнең тагын нинди дә булса өстәмәләрегез бармы? Алдакчылар, алар мине дә алдадылар. Андый каты сүзләрне әйтергә кирәк түгел, дәгъвачы. Шуңа күрә эшнең асылы буенча нинди дә әйтер сүзегез бармы? Гафу итегез. Борчылам. Хөрмәтле суд, минем вәкилемне тыңлавыгызны сорыйм. Яхшы, утырыгыз. Дәгъвачы вәкиле сезгә сүз бирелә. Рәхим итегез. Хөрмәтле суд, күрсәтелгән таләпләрне тулысынча хуплыйбыз. Судка аңлатасыбыз килә. Сатып алу һәм кредит шартнамәсен рәсмиләштергәндә, сатучы өстәмә хезмәтләр һәм товарлар турында берни дә хәбәр итмәгән. Ышаныч белдерүчем кибеткә бары тик планшет сатып алу өчен генә барган. Товарны саткан вакытта товар, кредит продукты һәм кредит бирү шартлары турында тиешле мәгълүмат бирелмәгән. Кулланучылар хукукларын яклау турында Россия Федерациясе законының 16 статьясындагы 3 пункты нигезендә әлеге хезмәт кулланучының язмача ризалыгыннан башка күрсәтелгән. Шуңа күрә без җавапчы тарафыннан күрсәтелгән өстәмә хезмәтне көчләп тагылган һәм килештерелмәгән дип саныйбыз. Башкаручы кулланучы ризалыгыннан башка аңа түләүле өстәмә эшләр башкарырга, хезмәтләр күрсәтергә хукуклы түгел. Кулланучы мондый эшләргә түләүдән баш тартырга хукуклы. Алар түләнгән булса, кулланучы башкаручыдан түләнгән акчаның кире кайтарылуын таләп итәргә хукуклы.
Сезнең позиция аңлашылды. Сезнең чыгышыгыз тамаммы? Әлегә бетте, хөрмәтле суд. Рәхмәт. Утырыгыз. Җавапчы вәкиле сезгә сүз бирелә. Рәхмәт итегез. Хөрмәтле суд, без дәгъваны танымыйбыз. Дәгъвачы каршында сату һәм товарны тапшыру буенча барлык йөкләмәләребезне тулысынча үтәдек дип саныйбыз. Дәгъвачыга сатучы телдән барлык кирәкле мәгълүматны да аңлаткан, әлеге мәгълүмат шулай ук кибеттәге стендларда һәм кибетнең рәсми сайтында да урнаштырылган. Товар займ акчалары белән түләнгән, дәгъвачыга кредит шартнамәсе бирелгән. Ничек шулай оялмыйча оялганнарга була? Сез миңа бер нәрсә дә аңлатмадыгыз. Сезгә сатучы барлык мәгълүматны да аңлатты. Аңлатмады. Минем мондый акчам да юк иде. Дәгъвачы аңлашылды. Тынычланыгыз, утырыгыз. Дәвам итегез. Хөрмәтле дәгъвачы, сез шулай ук сатучы сезнең планшетыгызга саклый торган пленка ябыштыруын күрми кала алмыйдыгыз берничек тә. Дәгъвачы судка әлеге моментны аңлатып бирегез әле. Мин кибеткә планшет алу өчен генә килдем. Ә бу экранга пленка ябыштыру һәм сим-карталар мин бушлай бонуслар дип кенә аңладым. Аңлашылды. Утырыгыз, дәгъвачы. Җавапчы вәкиле, дәвам итегез. Дәгъвачы, кибеттә товар алганда бик игътибарлы булырга кирәк, бүтән эшләргә бүленмәскә. Һәм бәлкем премиум программасын дәгъвачы күп ташлама белән сатып алган. Бәлкем ул шуңа кызыгып, бәясенә артык игътибарда итмәгәндер. Хөрмәтле суд, без дәгъвага каршылык белдерү турындагы үтенечнамә белән бергә шаһитны чакыру турында үтенечнамә җибәргән идек. Шаһитны тыңлавыгызны сорыйм. Шаһиткә сүз биреләчәк. Ләкин аңлатып бирегез әле. Премиум программалар пакетына нәрсә керә? Аны сезгә сатучы консультант аңлатып бирәчәк. Без аны шаһит иттереп бүген чакырдык. Аңлашылды. Алайса, утырыгыз. Шаһит, трибунага узыгыз. Үзегез белән таныштырыгыз. Хөрмәтле суд, мин Әмиров Илшат Хасанулы. Шушы смарт җәмгыятендә мин сатучы консультант булып эшлим бүгенге көндә. Россия Федерациясе Граждан процессуаль кодексының 70-нче статьясы нигезендә шаһит буларак сез судка чакырылдыгыз һәм дөрес күрсәтмәләр бирергә тиеш. Шулай ук сезне ялган мәгълүмат биргән өчен һәм күрсәтмәләр бирүдән баш тарткан өчен җинаять җаваплылыгы турында кисәтәм. Сезгә хокукларыгыз, җаваплылык аңлашылдымы? Хөрмәтле суд, аңлашылды. Аңлашылды. Димәк, суд сәркәтибе янына килеп, бекертмәгә кул куегыз. Бүген карала торган эш турында судка нәрсә аңлата аласыз? Мин үзем бу өлкәдә күптәннән эшлим. Бу планшет сату, планшетка өстәмә пакет тәкъдим итү, өстәмә симкалар тәкъдим итү, экранны саклый торган пленка тәкъдим итү, ул гадәти хәл. Ул сезгә генә күрсәтелмәде. Ул без аны бөтен кешегә дә күрсәтәбез. Мин ул көнне хәтерлим, мин сезне дә хәтерлим. Ул көнне бик яхшы килдегез, планшетны бергә сезнең белән карадык. Шул вакытта сезгә тәкъдим ителде премиум пакет һәм башкалар да. Сайлап алынды премиум пакет. Симкалар сайлап алынды. Пленка ул гадәти хәл. Һәм иң мөһиме чек буенча. Чекны мин шәхсән үз кулым белән сезгә бирдем. Сез ничек безне хәзер ялганчы дип әйтә аласыз? Ялган, сез миңа бер нәрсә дә күрсәтмәдегез. Үз кулым белән шәхсән сезгә чекны бирдем мин сезгә. Сез болай дип әйтә алмыйсыз. Сез минем бик нык алҗыган икәнемне белә идегез бит. Дәгъвачы вәкиле, дәгъвачыны барысына сландырыгыз зинһар. Шаһит, судка аңлатыгыз. Беркем дә аңлата алмый. Премиум программалар пакеты нәрсә ул? Нәрсәләр ул пакетка керә һәм нәрсәне ул үз эченә ала? Мин әйтеп китәм, планшет җитештерүчедән чыккан планшет, анда гади генә программалар, стандарт программалар дип әйтәм. Премиум пакеты шушы планшетка яңадан да бик күп программалар куярга ярдәм итә. Шуннан гыйбарәт пакет премиумның файдасы. Шуңа без аңа тәкъдим иттек. Һәм ул яңадан тагы да күбрәк планшетны киңрәк итеп кулланырга ярдәм итә, мөмкинчелек бирә. Шул аларга аңлатылды, тәкъдим ителде. Судка күрсәтегез әле, нинди программалар урнаштырдыгыз сез миңа? Ул
программалар сездә урнаштырылган, сезнең планшетны хәзер карасак, сез аны бер әллә бүгенге көндә кулланасыз. Әйе, мин аны үзем интернеттан алдым. Интернеттан түгел, премиум пакеттан, пакет ярдәмендә сез аны куя аласыз интернеттан. Ул пакет булмаса, сез аны куя алмассыз идегез. Рәхмәт, утырыгыз. Хөрмәтле суд, бернинди дә программалар күрсәтелмәде. Хәтта чыгында күрсәтмәделәр, чыгында бирмәделәр. Аңлашылды да гойчы, үзегезнең позициягызны әйттегез. Якларның тагын өстәмә аңлатмалары бармы? Әйе, бар, хөрмәтле суд. Рәхмәт итегез. Премиум программалары буенча хезмәт күрсәтүне без кулланучылар хукукларын яклау турында законны бозу дип саный алмыйбыз. Чөнки хезмәт күрсәтү өчен түләп, дәгъвачы җавапчыдан аның тиешенчә үтәлешен кабул иткән. Шуңа күрә дәгъвачының хезмәт күрсәтү бәясен кире кайтару турындагы таләпләре законсыз дип саныйбыз. Экранны саклый торган пленка һәм сим карталарга килгәндә, аларны ябыштырганын һәм сим карта тапшырганын дәгъвачы әлбәттә инде күреп торган. Әхлакый зарарны түләттерү буенча әйтеп узасы килә. Җавапчы тарафыннан кулланучы хукукларын яклау турында законны бозу булмагачтан, монда бернинди дә әхлакый зарар компенсацияләү турында таләп була алмый, безнеңчә. Әгәр дә инде суд тарафыннан дәгъвачының штраф түләттерү турында таләпләре канәгатьләндергән очракта штраф санын киметүне. Аңлашылды. Киметү турында үтенечнәмә бирәбез. Рәхмәт. Җавап утырыгыз. Якларның тагын өстәмәләре бармы? Әйе, бар, хөрмәтле суд. Рәхмәт. Товарны кредитка рәсмиләштергәндә, ышаныч белдерүчемә тулы мәгълүмат бирмәгәннәр. Бу аның кулланучы буларак хукукларын боза. Җавапчы ягыннан моны исбатлый алган дәлилләр бирелмәде. Кулланучылар хукукларын яклау турында Россия Федерациясе законының 13 статьясындагы 6 пункты нигезендә кулланучының законда билгеләнгән таләпләре суд тарафыннан канәгатьләндерелгән очракта сатучыдан кулланучының таләпләрен ирекле рәвештә үтәү өчен кулланучы файдасына суд тарафыннан куелган сумманың 50% күләмендә штраф түләнелә. Аңлашылды. Утырыгыз. Өстәмә аңлатмалар бөтен юк. Шуның белән эшне асылы буенча карау тамамланды. Судта фикер алышуга күчә. Яклар, сезнең өстәмә дәлилләр, чыгышлар бармы? Дәгъвачы? Таләпләрне хуплыйбыз. Аңлашылды. Җавапчы? Таләпләрне канәгатьләндерүгә каршы киләбез. Аңлашылды. Карар кабул итү өчен суд киңәшмә бүлмәсенә китә. Барыгызның да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Россия Федерациясе исеме белән карар игълан ителә. Суд карары. Хезмәтләр күрсәтү шартнамасын өзү, акчаны түләттерү, әхлакый зарарны компенсацияләү, штраф түләттерү турында Минхәҗева Айгөл Марат кызының смарт җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятеннән карата дәгъва таләпләрен өлешчә канәгатьләндерергә. Минхәҗева Айгөл Марат кызына товарлар, премиум программалар пакеты, экранны саклый торган пленка, сим-карта комплекты сату өлешендә сату алу шартларын гамәлдә түгел дип танырга. Смарт җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятеннән Минхәҗева Айгөл Марат кызы файдасына 13 000 сумны кайтарырга. Смарт җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятеннән Минхәҗева Айгөл Марат кызы файдасына 500 сум күләмендә әхлакый зарар өчен компенсация, 6850 сум күләмендә штраф түләттерергә. Смарт җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятеннән 840 сум күләмендә дәүләт пошлинасын түләттерергә. Суд карарына яклар тарафыннан апелляция тәртибендә 1 ай эчендә шикаят бирелергә мөмкин. Яклар, сезгә суд карары аңлашылдымы? Әйе, аңлашылды. Шуның белән процесс тамам. Бүгенге ситуация кулланучылар мөнәсәбәтләренә багышланган. Еш кына кулланучыларга өстәмә хезмәтләр көчләп тагылалар. Россия Федерациясенең кулланучылар хукукларын яклау турындагы законының 16 статьясы нигезендә кулланучы мондый хезмәт түләүдән баш тартырга хаклы. Яисә хезмәт түләнгән булса, акчаны кире кайтарырга хокуклы.